Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә, рухи-әхлакый хәзинәләрне саклап калуга һәм үстерүгә, тынычлыкны һәм конфессияара татулыкны ныгытуга мөһим өлеш кертүе өчен Дуслык ордены белән Калининград шәһәре мөселманнарының Ихсан җирле дини оешмасы шәрәфле әгъзасы, Бөек Ватан сугышы ветераны, Калининград шәһәренең беренче коменданты, бүгенге көндә Калининград өлкәсе Аксакаллар шурасы рәисе, Иң өлкән делегатыбыз Биктеев Хәким Исмәгыйль улына улы бүләкләнә. Быел ул үзенең 93 яшен билгеләп үтә. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaderli din kardeşlerimiz. Миңа инде 94 яшь. Авылдан киткәнгә торам Калининградта 74 ел. Туган илдән киткән вакытка кадәр. Алайга булса да, әлхәмдүлилләһ, без анда Калининградта мөселманнар бергә торабыз. Сигзәненче елларга кадәр Калининградта бернинди дин оешмасы юк иде. Без татарлар бер-беребезне белмәдек. Аннан соң 91 нче елны оешманы ясадык. И 6 октябрьдә бу елда, иншалла, 25 ел тула инде. Уйлыйбыз, әгәр дә мөмкинлек булса, әгәр дә сез дә булыша алсагыз гына, аз гына үткәрергә бу җыелышны, и мөмкинлек булса, биредә утырган дин кардәшләребез, кайсыларыгыз күрмәдегез Калининградны, кайсыларыгыз күрмәдегез инсан анда диңгезләрне, килегез, Иншалла каршы алырбыз, бергә, бергә без үткәрербез. Бик зур булыш ясады безгә җыелышка Равил Гайнутдин. Нәрсә мин теләдем биргә бетергә? Миңа инде мин карт кеше. Бер аягым җирдә, бер аягым гүрдә. Быел килдем специально биргә ни өчен? Кадерле кардәшләр, әле инде безнең беренче президент Татарстан Минтимер утырган биредә Аллаһ Тәгалә бирсен аларга озын изге өмер. Ул Татарстанны саклады. Ул Татарстанны күтәрде, зур ясады. Әле инде хәзерге бүгенге президент Татарстандагы минем күрешем суя кайсы тора. Җаны, тәне белән ул дин яклы, тел яклы. Җаны, тәне белән ул сугыша, тырыша безгә булышырга. Илаһи Раббым, аның теләгән эшен Аллаһ Тәгалә булышсын. Без биредә утырган кешеләр, тиешләрбез булышырга шал эшләрне алныга җибәрергә. Карагыз әле. Таңында мин дә 94 яшь ел. Качан идем бала, бездә авылда ураза тоткан вакытта укытучылар авызга су качан ураза тотканда су каптыра иделәр, чтобы уразаны бозарга. Сез күбез, кез, күбегез аны бер даже белмисез. Аны без суны тегә идек. И ураза башлана. Аннан соң сөйләтәләр. Качан сөйлисең, суны йотасың, и бетте. Ә бүгенге көндә Аллага шөкер инде безнең президент ничә мәчет Казанда, һәрбер безнең областьларда мәчетләр барлар. Без Без аеп җаваплылар, наверное. Сез айыпламагыз инде. Яшьләрне өйрәткән өчен бар бездә хәзер мөмкинлек аларны аларны дингә, дилгәндергә, чтобы озак сөйләмәскә. Без биредә утырган кешеләр, без ответственный балалар өчен. Без ответственный киләчәк өчен. Карагыз әле, айыпламагыз инде зинһар мине. Биредә утырганнар, Ашыйбыз иртә белән. Утырганнар татарлар, сөйлиләр урысча. Без вот биредә утырган кешеләр. Без безнең инде ответственность алар өчен. Илаһи Раббым, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт килмәшәргә. Алла Тәгалә бирсен сезгә саулык, шатлык. Теләгән эшләребезне Илаһи Раббыбыз Алла насыйп итсен сезгә. Сау булыгыз.